Соңгы көннәрдә район хастаханәсенең ошыгы шердән бүлегенә чакырулар һәм мөрәҗәгатьләр саны арткан. Райондашларыбыз югары кан басымы белән интегә. Моңа һава торышының кискен үзгәрүе дә тәэсир итә, ди табиблар. Һава торышы үзгәреп тору кешеләрнең сәламәтлегенә начар тәэсир итәргә мөмкин. Бигрәкләрдә хроник чирләре булган кешеләрнең, сахарный диабет, давлениелары булган кешеләрнең врач кушкан даруларны үздексез эчәргә кирәк. Назарча итеп торган даруларны вакытында эчеп барсалар, бу әйберләр күзәтелмәй. Һава торышына карап, буыннарда жүрмәс була, аякларда шундай 92 яшьтә бетен мен. Көзгө салкыннар килеп җитте. Кискен тын юлы инфекциясы белән авыручылар саны тагын артты. Бу чир белән грипп тибез инде, бу чир белән олылар да чирлей, бала чагалар дагы күп мөрәҗәгать итә. Профилактиканы без тәкъдим итәбез инде, ул вакцинация беренче адым. Вакцинация ясатырга бүтән кешене чакырабыз. Өлкәннәрдә дә, балаларда да вируслы кискен респиратор авырулар күзәтелә, ди белгечләр. Югары температура белән тумау төшеп, бума ютәл белән мөрәҗәгать итүчеләр дә күп икән. Менә хәзерге салкын, яңгырлы һава торышларында балаларның тын алу, сулыштан алу юлларында ялкынсу чирләре арта бара. Шуңа күрә грипптан, кордан бигрәк тә һәм менә тиеш булган националь календарьда булган бүтән прививкаларны вакытында ясатып барырга мәҗбүри. Менә мәсәлән, балада 1 айда прививка ясатылган икән, 1 айда килергә тиеш ул бала һәм вакытында ясап барырга тиеш һәр прививканы. Һава торышыга карап килгәндә инде бу действительно обострение бирә. Шул опять-таки йөрәк чирләре, кан тамырлары, давление белән чирләүчеләр күп мөрәҗәгать итә. Ковид дигән бер кызыксындырган очракта бу көндә ул практически регистрироваться итмәй, но шундый ниләр инде мәгълүматлар безгә килә, что якын вакытта килеп җитү куркынычлыгы бар дигән. Иң мөһиме туңдырмаска, аякны туңдырмаскадыр дип уйлыйм инде. Улгайган сайын аяк туңар бит инде. Жу эшләтмәскә, аякны корытатарга. Сакланып йөргәнбез инде. Сәламәтлек бит иң кадерле. Көз җитү белән халык арасында шушы куркыныч дип әйтгәндә вирус авыруы тарала. Biz инде куркабыз, чөнки ул нык йогышлы булып шатланыла һәм инде кызганычка каршы хәзерге көндә иң аның түгел даруы эзләнеп табылмаган. Бу сәбәпле без инде халыкны соклансын өчен вакцинацияны тәкъдим итәбез. Бу чорда витаминнар кабул итү, дөрес туклану, организмны ял иттерү мөһим. Сәламәтлек сагында вакцинация тора, ди табиблар. Вакцинациянең мөһимлеге һәм актуальлеге елдан-ел арта гына. Ağrıp gitken ikinde oldu, iyi yaşağında dikende. Şuna nek kana ağırgan eminde. Aptarapında falan sakildik. Hazırak tirileceğim, varara körükedi. Yaşası kilabetinde. Tirilsek büyük heybet var yolu, yaşası kilabetinde. Gripka karşı vaksinasyon yasla olansa. Менә бабаем авырып китте дә. Монда больницага килдек. Каратырга. Bütün менә койсагына кабинетка кирсәң дә сестралар шул кадәр яхшы, матур итеп җылмаеп каршы алалар. Әйбәтләп тикшерәләр, сораштыралар bütün өчендә. Рәхмәт аларга. Салкын тип авыручылар саны җирлегебездә арта бара. Кискен тын юллары авырулары белән авыручылар саны да кимеми. Күрсәткечләр эпидемия чигенә җитмәсә дә, белгечләр грипптан саклану чараларын күрергә киңәш итә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.